İslam һәм татар дөньясы концепциясын тормышка ашыру мәсьәләләре. Менә без ул концепцияны әлбәттә кабул иттек. Без кызганычка каршы ул концепцияны инде без онытып бетердек. Ашанлыкта исә ул бик яхшы концепция. Менә шуңа күрә аны иренмичә кайтып тагын карап чыксагыз, менә Россиядә Ахли Сунна ва Җәмәгать дип инде ул Грозненский фетва мәсьәләләре чыга башлагач, ул концепциядан әйләнеп кайтып карады. Ул шуннан да бик яхшы, бик бар яктан яхшы заманында эшләнгән концепция иде. Бәлки кайбер өлешләре хәзер инде яңартырга да кирәктер. Менә ул мәсьәләләр буенча да. Аннан соң бит ул концепция дигән әйбер ул теге гомуми күзаллау. Бүгенге көндә бит инде һәр концепцияны һәрбер пунктын буенча нинди дә булса адым эшләргә кирәк. Менә ул яктан да безнең Татарстанның кайбер тәҗрибә бар. Менә ул хакта Җәлил хәзрәттә фикер алышкандай әйтәләр инде. Без менә аның кайбер бүлекләре буенча аерым документлар эшли башладык. Мәсәлән, инде фикх буенча безнең анда бар. Шул безнең шундый традициялар. Әмма ләкин концепцияда ул язылган безнең шундый традициялар. Аны ничек тормышка ашырырга, ул инде аерым документлар рәвешендә булырга тиеш. Менә Татарстан дини нәзарәте Җәлил хәзрәт биттеме инде ул хәзер безнең менә шушы никах, талак мәсьәләләре буенча, аннары теге җиназа бөтенесе буенча, менә Ханафи мәзһәбе буенча булсын дип инде. Bir kat taratıldı ol, hadi şunu kengeytip, yereneytip, işte o var artık, ana tilagi bulgan kişilerge belki şu imamlar forumunda her bir yumda biri bizlere karak, kimlerdir istemeler. Belki ay menä ama müftiyet nezaret keytip belki proyekt bulsa da leşip. Sizdekiler işleyin. Ay biznekiler işleyin. 98 yılını şunda bir işlenirge değişiyor. Ferit Salman Hanım kıstaşı edip koyulgan idi. Biz yılı kıdırgaç, bizlerin problemi yok, bu kere yürütülür deyildi de, 98'de bütün şirde bir tertipte baratırgan şu degizleme şekilde bir kabul etsek, bugün bir çok meselelerden bugün indi biz de geyinde kızım hüküne deyip, deveyi eş bütüne deyip hazır. Yarım seks etip çıkardık, çünkü o konsepsiyonu hiç de unuturga yaramay, çünkü gün sayın diyerlik o konseptual ayberler çıga tura. Onlar boyunca, menä şuşu biz bu konsepsiyada нәрсе yazdık miken, o taban işlerge, o konsepsiyanın bu iskirgen iken, anı yaңартырга deyip, anı biz yıl sayın o konsepsiyalarını qaytırga tiyir, çünkü bizning indi o fundamental olga taба үсеш программабыз булырга тиеш. Ул менә шуның вазифаларын башкаручы документ. Монда җитәкче буларак инде мине куйдылар, мин булырмын һәм инде төбәктән тагын менә кемне тәкъдим итәсез, аны да уйларсыз. Һәм икенчесе менә татар халкының рухи мирасын барлау һәм халыкка кайтаруда дин әһелләренең роле. Менә бу да инде һәр вакыт инде актуаль проблема. Onun aktualligi har kun arta bora. Hem Tatar zirati boyunca da İlyas Hazret indi köpten işli. Hazır azrak menä ensiklopediyada katışıp gitti. Onlar da hazır Tatar ziratında kimler kömülgen, şunu azirlep çıgarga tiyişler. Eğer de indi biz belki menä inisiativini alıp azrak işli başlasak, belki galimlerini de kızıksındırıp, onlar da bu yönelişte işli başlarlar. Menä bu da bik mühim indi. Sizde maňa karşı kilmesiz diп oýlaýym. Turistik marşrutlar bulduruw da bik mühim. Eger de biz alarını barlap çyksak, ol turistler için de kızık bolar diп oýlaýym men. Çınlap da imamlar kiler, her ülkede özünün tecrübesi var. Ama bir mahallelerde bir problemalar bizim var. Hazır siz gidip şu sıralarda birinci balalar dini bilim biru meselesinde biz biliriz. Hazır kurslar bizniki Примечетевские курсы, воскресные дип әйтәбез, я мәктәпме, мәдрәсә дип аларны йөритәбез. Хәзерге вакытта аларны да проблемалар күп. Программадан башлап, икенче мәсьәлә шул прокуратура проверкалары киләләр регионнарга, тикшерәләр медицинский книжкадан алып, анда биналармы, әзерме, юкмы. Мин бу мәсьәләләрне безгә кирәк махсус болган специалистлар белән шушы җыелышларда күтәрергә. Не просто кемнекедер яхшы тәҗрибәсе бар регионда, ул
можно анда bir-iki adaptasyonlar да, ничегирәк эшлиләр. Но икенче яктан махсус булган специалистлар, чтобы алар әйтсеннәр, имамнарны өйрәтсеннәр, ничегирәк дөрес итеп бу мәктәпне, воскресный школларны алып бару кирәк. Анда технический ягыннан даже башлап. Потому что проверкалар хәзер вот бөтен җиргә киләләр, прокуратура. Сразу бер 12 кеше разный теге структуралардан киләләр и текшерәләр мәхәлләләрне. Огнетушительдән алып, санэпидемстанция теге даже укытучы, вот без имамнар укытабыз балаларны. А безнеке рөхсәтебез ул нәрсәгә юк. Иң кечкенәсе медицинская книжка булырга тиеш. Иначе син бала белән эшләргә вся ярамый безнең закон буенча. Вот бу мәсьәләләрне без ни өчен җыелабыз? Имамнарны өйрәтергә, имамнарга әйтергә ничегрәк вот хәзерге вакытта безнең Россия кануннары, законнары буенча аны күрсәтергә. Һәм инде иң мөһим программадан башлап да, то есть программа, китаплар, сез дөрес әйтәсез, безнең Казанга каршы китапларыбыз ул яктан юк. Именно китап түгел, учебниклар. Именно актуаль булган галимнәр шурасы, безнең шул Булгарская исламская академия. Мин уйлыйм, все-таки бу очрашуларда без имамнарга уже bir еллык эшләнгән материалларны тәкъдим итәргә тиешбез. Не просто инде актуаль проблемаларны сөйләп. Актуаль проблема безнең хәзерге вакытта без белән монда аларны сөйләй алабыз. Әмма имамнарыбызга, хәзрәтләребезгә, кем бу дин юлында хезмәт кыла, аларга инде безнең тәкъдимнәребез бар. Мәсәлән, шул галимнәр шурасы. Нинди яны фетвалар бар. Чтобы ул бер регионда гына түгел, бәлки безнең Россия күләмендә булган хәлне җиткергә, аларны бер китап кебек бастырырга. Бу ел инде әлбәттә әзерләп булмый, но хотя бы киләчәк елда шул галимнәр шурасының берничә фетва аны бастырып чыгарырга и имамнарны таратырга, чтобы алар белсеннәр. Бу мәсьәләләрдә безнең шундый фикерләребез, без анда бергәләшеп җыелабыз. Анда әлбәттә галимнәр шурасы тагын да янадан муфти шурасы гына булмасын. То есть һәр вакытта бар именно галимнәр шурасы булып әйтелеш. Тугай бер вакытта безнең янадан шул состав и эш юк.